Башкортостандың халык театрдарының ижади казанышлары Алтын Тирмә республика фестивальдәрендә күренә диләр. Бөек Иңүнең 60 еллыгына багышлап Яңавыл каласында театр рампаһы бәйгеһе үтте. Спектакльләргә карата төп талап югары зауыклы драма әсәрен зур осталык белән уйнау. Халык театрдары фестивале һәр сак максатына ирешә. Чөнки әллә күпме кешенең иҗат белән шөгыльләнүе, үзе еңү, үзе шатлык. Туктагыз. Safiyana Madina. Birinchi ko'rinishda 27 yoshda rayon o'zagida prom kombinatda teguvchi bo'lib ishlaydi. Mirza Nur aning suygan yigiti prom kombinatda fotograf. Demak siz men ularga Madina Safiyana. Ana uchun ko'rinirga bo'ldingiz Madina. Siz meni o'ylab chiqarmansizlar, lekin bozorga qadar o'ylab bitirmagansiz. Qiziq. Masalan, siz Madina yig'lab jibara deb yoza boshlagansiz. Chunki men yozashim asarda ko'pgina ko'z yoshi to'g'rilab tegishli. Nega? Siz Sayfina Madina boshqaruvida kulbat tegu hem yalğız şir Sayfina Madine'ye bağışlana. Sayfina Raziya sırağı boyunca başkarıla. Шығып кеттіңіз. Ой, тілің жетілдеп тұра. Сиңа не етмәстер. Үсті тұрып ақша алдым мен. Қызық екен? Қызық болса шыл, кіртемді, ұрғытам, ертеге бұл сәлемәңні. Ақшамды кере беріп, өзің кейерсің. Менің күлбәклерім көп анияла. Үйден мұншаласы етірсің. Налап түлемейінші, үйінде фабрика ашып жатқаны етмәген. Материal бұзып yoта. Anya apa? Ne söylüyorsunuz siz? Uyatsız! Anya apa? Seni be! Üyde Hünkey. Üyde. Süleştik de oğlum. 6 yıl boyu hazır süleşemiz.
шығып кете. Шығып кетесіз бен. Ей, Ани апа. Ани апа, мен сізні ғафу етем. Ғафу етмеске сіз бен. Көрші кіші. Hayırlıga bulsun Mirzanur. Uz ömrümde birinci tapkır kişini üyden kum çıkardım. Kışkırıp yılışsın gider. Eller yılın mı gel Mirzanur. Наша спектакль немелерге үйрете? Түземлік берге үйреті. Мен шуны қарап тұрмын. Мен себененше тапқыр ойнадық, енді қарасам да қиын екен, делата кішіні. Ғафу иту деген әйбір орын қалдырға керек ме тұрмышта? Ғафу иту болған ені. Мені ғафу етендер ені. Мені ғафу етмегіз, мен біттім, мен жоқ. Тұрмышта ала шулай бола ғафу етмейдір. Өз көзлелігі бар. Өтеге бір фатына қадын дей кіші. Өмір ме, үшінде рөлге әдірейіне кемі? Керешім жоқ. Bu Medine rahmetine eğlenmeyi mi yaptın? Bilmeyim. Herkes şöyle tesir etüyle mümkün mü? Mümkün. Alıp var bile bu ısparga. Biz bunun bile alıp var Medine. Kişiyip benim Medine. Min bir derseyden başı turmayın yanına yatıp yatırmazsın. Mine bunun dağına, bunun dağına yatırmam. Бұлай да ғазап кешірі. Бұл ония енді оның жүрегіне тағы да ұт үстей, ұтның ялқынын көтере. Кереклі түгіл кәмішін. Мен кешкінәден театр ойнап үздім әтиян менер ауылда. Her vakit teatr koyup beriydiler, kişilerin шығып кетелер еді. Мен дәп білек еден, я мала, я кішкіна қыз болып ойнап үздім. Әмінді жидді ролларыны ойнағаным yok еді. Мәктәпні тамылағаш мен оқырға кеттім, журналист хынарын сөйладым, қазір газетте эшлеп үйрейм. Мұнда шулай шақырдылар да, һәм шундай роль берділер. Башта аптырап қалдым. Шуннан бик нык үтінгәш кенә уйнарга булдым, алындым. Şeyinde жылама, жылап не шыққан? Бірер нәрсе ойлашырға керек. Мама. Medine apa, Bəxrim. Нәрсе? Әнеге еткенлер, сенде бар екен бейт. Нәрсе? Той күлмәгіне материал алғансың. Жоқ, менде андай материал меңа түгіл еді ол. Medine apa, Bəxrim, сенге керек mi бейт әлі? Алып кіріп берербіз yoğada. Жоқ, менде андай материал. Medine apa. Тоқта. Бүтін халық театрына ерген кішілер де, оларны мен патриотка теңлер едім. Бір кіші де мені барсы да риза болмай, ол оқшасыз мұнда ерерге. Әмі бізге мені оқша да керекмей, бір нәрсе де керекмей. Біз рух, көңіл рухы үшін шушында ерген кішілер. Әшіннан да маттияқтан шушы театрны нешіктір көтеріге болса, мен бик шат болар едім. Оның үшін бәлкі иған әшілеріні жәліп етерге керектір. Хәзер инде бик кеше байлар сәнгатькә тартылсыннар иде, иған әшеләр менә аларны җәлеп итсәк яхшы булыр иде. Кая барасыз? Идел буена барабыз. Кемнәр белән? Үзебезнең сыйныф кызлары белән. Үзегез генәме? Малайлар да бара? Ярый. Кайчан кайтасыз? Без узак тормабыз әнияме? Күрәсезме? Идел буена баргачта сыкырып биләр димени? Яракка йөзеп кирмәгән кызым. Кәрәм. Иделнәгә, аркылыга куйган йөзе диңгезгә төшәгән. Шаярма кызым. Мин бит чынлап әйтәм. Мин синең өчен ут йотып, ут чылып торам. Ә син әниә борчылма. Ничек борчылмый? Син бит мине бірден-бірі болғанға еркелеп бітірдің де енді. Өтті сөзімді де тыңладым.
Үзеңнен сан қадасың. Керекмеген сүзлер сөйлеме. Үзеңнен сүзлерің. После войны прошло 60 лет. Каждый прожитый нами день, счастливо прожитый день, сам по себе уже является гимном победе. Он уже является как бы, за него мы должны благодарить этих наших предков, уже сейчас можно сказать, отцов, дедов, за каждый день без войны. И поэтому мы не ставили своей задачей брать спектакли, которые по формальному признаку рассказывали бы просто о войне. Это могла быть любая пьеса, рассказывающая о войне ли, о мире ли, но рассказывающая, говорящая достойным языком, и это должна быть доброкачественная, хорошая пьеса. Так, чтобы мы этот спектакль могли подарить и своим землякам, и ветеранам Великой Отечественной войны, чтобы это был подарок празднику Победы. Генерал Косто. Булдыртмас жерден булдыртты менде. Аралы, бір ирмектеме көрдім әлі мен кухняға. Аралы. Мен айтам, тоқта, генералдан орайы бар. Бәлки біләлірді. Мына тут қоғыла бар. Eğlendire тұрғанына бар. Бұл, неме ол? Сәкер ағай, бұл бет ит тұрағыз. Ит тұрағыз. Hə, qarayın ona. Ит тұрағыз. Buğa sapmağan bulha, şununla bilmeyi ölüp bitirelim ha. Eğlendir, itin güne bulan indi. İbrahim deyip kızkırıp yeber. Bütün atlanmayıp verdiler. Emin ılıp durup baktım. Urgatlar içini iki ayağına yıkıstayın. Başta bizge ana vakıptaran faşistler kopsıgarga. Şundan artынан adat kasa baktırırga. Ömüne tikli. At yerlerde vakit gitti buğay. Bitti ümit olardan hadi. Malkaydarda yav yalanın alıp kalar indi. Kompozitorlarda bulur başkahıla. Alıp sıkmahalar indi. Alıp sıkırda.
яраттан. Ишеттеңме? Мине яраттан. Мурат, бүгін оның дырақта сөйлеше тұрған күн мені ул. Бүгін шул. Бүгін тормыш үзе хүйеу мәлі. Қалғаны көту күні. Хатта ин яланғас күкірек мән дұшпан амбразурына ташланам да. Меңе яшәргә бик ақ қалды. Мен ошы күздәрімді әйтірісін гына өлімімді кесіктірді. Юк, Мурат, инде яшәйсәк. Театр ул шундай сәнгать, оклаңкы сәнгать. Бөтә сәнгатьтәрнең бер йылма сәнгать дип әйтергә. Бына ошуның менән безнең республиканың байтак халкы шөгыльләнеп ята икән. Бу бик зур куаныч. Димәк, бу халык изгелек менән шөгыльләнә. Димәк, бу халык үзенең халкын үзен агарту менән шөгыльләнә. Үзенең халкын агарту менән шөгыльләнә. Бу бик зур эш. Шәмбәрдә генерал спектаклен куюга көз уйнар иде барлыкка килде. Чөнки быел 60 еллык бүтәндә еңүебезнең зур юбилей. Шуның өчен мен әйтәм, bütün ветерандарыбыз искә алырлык тылда һәм хугышта яугирләрнең ничек йөрүләрен, тылда калай эшләүләрен кую өчен ниндидер бер спектакль, халыкка тәэсир итерлек бер спектакль кирәк бит инде. Һәм моны эшләнек, куйдык, куркмадык булай. Бик нык тулкынландык. Барып сыгалырбызмы, шуна юкмы дип. Но эшләп карагач, тырыштык, мына яшь егетләр тырышты. Шулай итеп килеп чыкты инде, мына шунда килергә насип булды. Үзебезнең район җитәкчеләренә рәхмәт, безне ебәргән, мына ошо алыс ергә ебәргән өчен бик рәхмәтлемен. Без дә шулай алыс якка апарабыз дигән мин без хәтта инде эшләмәгән, тырышып, тырмашып дигәндәй, нидер бит, яңлышкан йөрдәрбез, төзәтергә тырышып, шулай итеп матур итеп спектакльдә әзерләп, ошо алыс яктарга алып килгәнебезгә бик шатбыз. Уже өйрәнгәч улай йөреп, ни булһа роль эләккән дип инде. Бергә йөрергә, калмакка, коллективка. Артистларга зур рәхмәт әйтәм генә. Алдагы көндәрдә улар безнең белән бергә булырдар. Һәм бына улар да үзләре бит республикабызның теге сынам болысына генә күпме дөнья күреп кайталар бит инде. Шуңа уларның теләктәре зур, мына йөргәннәр өчен зур рәхмәт. Нәрсә булды, әллә пожармы? Турыгыз! Пожардан да хужарак! Уж бетте. Да, йөрәк тибү туктасын. Хәзер әйтәм, хәзер. Әйтсәм, шушы куйгыздан ягып төшәсез. Йыгылырлык нинди хәбәр бар Фәрәгатдин агай? Иртән, иртүк малакаем, голова пистолет звонит иткән. Йоклап ятты. Израильден хәбәр салды. Нинди? Австралиядан безнең авылга миллионер килә. Шуннан Алдыңызмы? Давай. Пая, эшләргә. Пая, ипи, туз, пая, туз. Ипи. Тут. Элегрәк шулайрак. Айдан! Так, мына, былай, син, мына шулайрак бас. Син арттарак бас, әйдә, син дә бұтарып тұрмағас мына шунда. Так, былай бик, әйбәт, бұна сыбақ көтәру. Син былай бас. Так, әмин қоя басам. Тоқта, мен былай басам, бірек балға. Ондан соң, миннен башқа bir сөздә кычкырма. Син кычкан чыгысына сөйләнеп торма, яра. Ең элек бүттен беренче сүзне мин әйтәм. Әзерләнегез. Хош киләсез, миллионер әфәнде. Йөдрит, олалың қора сақалы. Бу Исмәгыйль карт түгел. Сәләхетдин. Мен килмәдем. Кайттым. Бабам. Улым. Бабакайым. Әткәй. Улым. Нәрсә?
Кирекейім бітменім. Міне, шушы бұлайынды менім. Ғайләм, сағынып кетті. Әйді. Бұл халық сәнғаты, халық өдешмәкәр түңәрәктәрі, бұл профессионал сәнғаттың да несектір келесәге деп қарайды. Көп біздің профессионал бүйік артисттарыбыз, сәнғат әхілдәрібіз ұшы өдешмәкәрден сыққандар бейді. Өдешмәкәрден сыққандар. Мұна әлі бұл фестивальда да біз қуаны беребіз. Ешкіне балалар ұшы ешменен шығарленелер. Ешулардың арасында мұна шул тикле хейбеттері бар. Хейбеттері мұна бүгін біз Академия искусствоға алып оқыта тұрған балалар бар. Тек бұларды несектір шында еліп итерге керек. Мен профессионал сәнғат ол бек зор талаптар қоя. Шуға көре онға біз боласақ кадрдарды мына шул халық арасынан бірәмләп ерға тегіш біз. Күті бұлтырға тегіш түгілбіз. Неге? Үфіле. Сөнки олардың көбі келмей. Таланттар біздің халық арасында тұрып қала. Мына шул халық арасында тұрып қалмаған үшін оларды яйлап тартырға керек. Халық театрының актері ол профессиональный актер түгіл. Бүтін театрны жаны тәні білән сүйген, яратқан кішігіне халық театрының актері бұлала. Ол іштен балаларынан, өзінің йұртындағы мәшәқәтләрінен арынып, өзінде күш табып, мына шулай театрға келіп, өзінің яратқан тамашашыларын, өзінің әйбәт етіп башқарған рөлләре белән шатландыра. Мына безнең күптән электән йөргән ветераннарыбыз әле менә монда бергәләшеп утырабыз. Ратмир Муллагалиев, электән йөргән актерыбыз, шуннан соң Резида Гизатуллина һәм Саим Гизатуллиннар, аларны әйтәсем килә, алар театрда бер-берләрен таптылар, театральная семья һәм театрда өйләнештеләр. Шуннан соң тагын ветераныбыз Нурзилә Тарасова, без аны үзебезнең театрның старостасы дип йөртәбез, чөнки һәрбер кешенең ничәдә килгәнен, ничәдә киткәнен ул уже күзәтеп, безгә Рафаэль белән икебезгә ярдәмче булып, һәрбер яшь килгән кешеләрне әни кебек каршы алып, озатып торучы актрисабыз. Шуннан безнең менә әле бик өметле яшь актрисабыз ул Гүлнара Ганиева. Ул үзе театр училищесын, Старлетамакның культура ағарту училищесын бетте. Әлеге вакытта музейда эшләй. Үзендә зур көч табып, семьясында фаҗига булса да, менә шушы спектакльдә уйный башлаган иде, үз сүзендә торып, үзенең образын минемчә бик матур итеп башкарып чыгарды. Рамис Хурматович инде безнең директор булуына карамастан, күп еллар буена яшь чагыннан ук театрда уйнаган кеше. Минем тормыш иптәшем Рафаэль турында әйтәсем килә, без аның белән гомер театрыбыз ачылганнан бирле бергәләп эшлибез, бергәләп көрәшәбез, бергәләп кавгалашабыз. Шушы театрны хәзер инде 30 ел буе бергәләп тартып алып киләбез. Әгәр дә мин бер үзем генә ялгыз гына булсам, безнең театр бу кадәр үк матур булмас иде дип уйлыйм, чөнки ул театрга музыка да яза, соңгы вакыт җырлар да яза, шуннан соң декорацияларында эшләй. Менә инде ничә ел буе шулай бергәләшеп алып барабыз. Әлбәттә, халык театрына булган мөнәсәбәт безнең илдә ул бик үсешеп бетмәгән дип уйлыйм. Әмма менә шул як шатландыра, менә безнең үзебезнең район турында гына әйтәм инде. Безгә әле һуңгы менә 15-17 ел арасында бик үк яхшы караш булмады. Шунлыктан без һүнеп тә алдык. Вакытында без Омскиларга барып җитә торган идек, бөтен Россия фестивальләренә чыга торган идек, Нәркәс куйдык, 13-нче председатель, зур яңгырашлы, ай тотылган төндә, Айгөл иле. Һуңгы елларда инде без үлмәслек кенә яшәнек.
Қазір 26 ел бетінде мында театрда жүрем. Көп яшьләр бірсе келді, бірсе кетті бетінде шулай көп яшьләр болды, бек талантлы яшьләр болды. Мына әлеге спектакльда катышкан яшьләргә мин рәхмәтлемен. Мына алар талантлылар. Алла берсә, алдагы елларда да, алдагы көннәрдә дә шушы коллективны ташламасыннар идем. Менә безнең 2 яшь кызыбыз бар, егетебез бар. Мин инде уйлыйм, без әйтеп тә куябыз, кызлар, бәлки театр буенча укырга китәрсез, шунда уйларга кирәк дип, без инде ярдәм итәрбез дибез инде. Театрга килгәч, конечно, өйдәге проблемаларыбыз да онытыла, өйдәге эшләр дә кала, эштән кайтабыз да театрга киләбез. Театрда халкы Аллага шөкер татубыз. Менә без иптәшем белән шушы театр сәхнәдә таныштык. 87-дән бирле без сәхнәдә. Шушыңа күрә, әгәр дә бердәмлек, татулык булмаса, мне кажется, бу узак йөри алмас идек. Бу хәтта уйный алмас идек спектакльләрдә. Анда икенче тормышта яшибез, бөтен ширләр онытыла. Бөтенебез бердәм булып, менә безнең режиссерларыбыз битендә бик көчле дип шутлыйбыз без. Инде генә спектакльләрне чыгармадык инде без. Һәм алда да ташлай уйнасак, матур рольләр чыгарсак иде дигән теләктә калам. Халык телендә менә үзебезнең театр халкы телендә әйткәндә ул безнең шигырь, анардан терелеп булмый. Театрның киләсәгенә караганда, аны үлтергән кешеләр күп булды бит инде. Күптәр аны кино сыккасы бетә дине, бетмәсә ул театр. Менә ошындай яшьләр булганда, ошындай менә энтузиастлар булганда бетмәсә ул. Киләсәге дураның. Действительно, за последние 2 года мы потеряли около 20 народных театров. Это очень серьезная проблема, которую сегодня необходимо нам решать. И не только Республиканскому центру народного творчества, но, я думаю, и на местах в городах и в районах, где существуют народные театры. Сегодня наши народные театры находятся в плачевном состоянии в плане материально-технической базы. И вот если мы сегодня это кардинально не будем менять вместе с руководителями этих театров, теми, кто призван заниматься укреплением материальной базы, значит, я боюсь, что мы будем иметь некоторые потери. Ведь не секрет, что сегодня мы достаточно много потеряли народных театров. И нужно сегодня бить тревогу, причем на полном основании, на полном серьезе. Çıdamaz o kadarı. Uzun yolga. Ahirkeylerim, ul rayonka degenleri koydasın. Kızlar Sur stansı diyor. Ufamla şafran orasında. Benim Abdullah'ını 24. yılını 10 yaş bulgan bakır kayga. Şunda balalar yurtuna girgen bulganlar. Şundan bilen min. Kızlar, eminim kaybolgan. 28 yıllarda Sterli'den Rayıfkı'ga, Şokir boyga tavır taşıtırgan edi. Biz yanığına үйренішкен едік. Абурлар толы деген жерде, ikisi байлы қуғаннар, 28-дің күзінде. Инді ортларынан қуғаннар, дүрдірет отып та қорағаннар, тұта алмағаннар. Енді ұтыруды ұтаға. Кім сізге рұқсат етті? Үш тауыстап, мындай жиналыс бұдырға, Biz солдатlar, bugünkü günde yerlerimiz Rayıfkı'dan koşuyorlar. Suğuşka çıkıp gidip, şundan haber aldık. Yollarına barığa oluyoruz. Bizge bir orbalık koddavay, rızık diye bitirgen Rayıfkı'ya kaçırdık. Нендей Райыфкы дейді? нендей атлы арба дейсізге? Автомобиль керекмей ме? Керек. Шундай уттай үш уақытында дистелеген қатын қыз шығып кетсін дейміш. Дауыл деген нәрсені ойлайсыздар, а? Дәулетке икмәк керек, шебергейлер. Икмәк керек дәулетке. Bizning yerlerimiz işlaganda şaplar edi. Endi avga chiqib ketish keraklari bitirdi ya. Qoralay, nechik etib silashib, bizni qo'rqitib qizmoqchi bular. Sen menga shovush ko'zlaringni oqaytib qarama. Qo'rqmayman sendan. Bir shuni qo'rqmayman. Стеклебашевцы, например,
меня просто потрясли. Они взяли повесть своего земляка и вместе с этим земляком по этой повести написали пьесу, инсценировали ее и сыграли ее на сцене. Жанр получился там чрезвычайно сложным. И самое интересное, что дети участников тех событий, представьте себе, играли в сегодняшнем спектакле. Вы сами видели, какой там был нерв, как это искренне было и как это было просто замечательно. Даже ради одного этого спектакля уже стоило создавать фестиваль. Sen jırlasan orman yürü. Eyde jırla, min yürüp gidem. Eyde tizrak jırlayın dey. Benim ormanda yürüsün bir de tizrak gibi. Eyde tizrak bu. Eyde. Eyla, hep, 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 hey, hep, hep, hey, hey, hep, hey, hep, hep, hep. Men bit urundan da kuzgalmaganmın. Şunu motorra gittirip kışkırıvırak jırlap koralı. Kuzgalmadı da bit eyden tizrak bu. Jilber, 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 Jilber. Eyde. Jilder, Jilder. Kuzgalıp gitti. Dağında kışkırıvırak motorra gittim. Nişik diysen sen, Jilber diysen mi? Yok bu alay diyerge kirek mi? Bu jin arabası. Jindir diyerge kirek. Nişik hele jindir. Jindir. Uldur. Nindir. Kıyırıklı jindir. Minnet jırşıkmay. Şeytanlar jırlay bilmey. Kullarım bitlerini uğup qaraymaylı bulmasa. Bitlerinde uymaylı tuğganğına üşüge. La ilahe illallah. Qorali, bitlik bir iken lavasa bu bala. Evzi, nindi matur kız bala. Toktali, şunday matur bitim kapap. Niye bitlik giydim iken he? Oba, bilet yemsiz bitlik. Subhanallah, maşallah. Akıllı da şulay matur bulsa yorar idi Hıdayım. Это очень здорово, то, что вы сегодня показали детский спектакль. Взрослый народный коллектив, имеющий хороший, так сказать, мы знаем ваш коллектив, и вот он обратился к детской теме, и я думаю, что это, наверное, было бы, это замечательно. Молодцы. Фестиваль. Да. А может быть сделать детских театров. Появилась новая идея. Детского репертуара во взрослых театрах. Да. И вы нам дали вот почву даже вот для такого разговора. Вот мы вам в этом плане очень даже благодарны. И действительно, мы все-таки забываем детей. Прежде всего, детей надо воспитать. И вот действительно надо нам, наверное, провести специальный детский спектакль, фестиваль детских спектаклей.